безнеке Шажара авылныкы, башка авылларныкы да башланып китә инде елкычы бидән 1350 елларны ул туган, аның малае Мәмшекби килә. Дигәндә буенча инде ул нугайлар, дуганнар иленнән үзләренә көтүләре белән арды безнеке район центрга булган җиргә килеп туктыйлар. Арды районындагы, Күңгүр районындагы авылларга нигез салучы булып тора инде елкычы бинең балалары, малайлары, алар безнең якка килеп урнашалар 1412 елны. Пермь крайының Арда бүлгесенә керүче Иске авылның борынгы тарихы бар. Ул Нугай татарларына барып тоташа. Юка түгел үз вакытында бу җирләр Нугай урдасына да карый. Районның Арда дип аталуы да татарлар белән бәйле. Арда сүзенең бер варианты ул тукталыш урыны Нугайларның, Арда башка мәгънәдә бар. Менә монсагысы шул мәгънәдә. Авылның тарихы Нугай татарларына барып тоташа дип әйтә алабызмы, юкмы? Biz biz инде biz ясаттык анализлар һәм килеп күренде инде безнең мондагы авылныкы шушы тамырныкы кешеләрнеке туры килә Кыпчакларныкына. Кыпчаклар белән Нугайларның аермасы артык күп түгел. Авыл тарихын өйрәнүче Назим Шаһаипов әлеге шәҗәрәне үзе төзегән. Безнең якта руслар булмаган. Менә беренче шушы кайсары язмалары русларга алган җир белән. Анда ясакны җыштыру өчен исәпкә алган чагында Кәрия һәм аның 7 малае исәпкә алына. Шунлыктан авыл бүген рәсми төстә Карьева дип атала. Ләкин халык телендә ул гомер-гомергә Иске авыл дип йөртелә. Элек-электән авыл халкы игенчелек, аучылык, балык тоту, умартачылык белән шөгыльләнә. Моның өчен монда бар шартлар да бар. Һәр якта куе урман һәм Ирен елгасы. Әлбәттә, Ирен буенда яшәгән татарлар беренче чиратта аны үз файдаларына файдаланган. Билгеле табигый инде. Беренчедән, биредә балык тотканнар. Икенчедән, сәүдә юлы буларак хезмәт иткән әлеге елга. Чөнки нәкъ шушындый кимәләр белән, әлбәттә, мондый гына түгел, күпкә зуррак, бигрәк кимәләр белән Ирен елгасы буйлап Камага төшкәннәр һәм үзләре җитештергән товарны сатканнар. Татар сәүдәгәре шундый юллар аша да кәсеп тоткан. Иске авылда сөлге чигү киң таралган була. Һәр семьяда булган станок Житеннән эшкәртеп, аның инде сүсен алып, ирләп, аны озак процесс инде мондай җепләр, мамык җепләр булмаган инде, киндер җепләр һәр сабан туйларга һәр кыз әзерләгән. Селге ул интерьерда түрдә. Аблай чигүчеләр, тегүчеләр бармы? Хәзер азрак калдылар. Ирен татарларына Себер татарларының диалекты да йогынты ясамый калмый. Бүген дә бу сүзләр кулланылышта. Мәсәлән, мәшкә сүзе. Себер татарларында шул, бездә дә шул. Ни сүз ул? Мәшкә гембә. Ике бу мәшә башлый балык. Ике кышкыра. Мәсәлән, без ике тибез. Төрке бу нарат. Менә шундый мин үземнеке теге китапта барсында яздым мин аларны. Хәзер кабатласы килмәй. Инде төп сорау Пермь татарларының үзәге саналган Барда татарларыннан Ирен татарлары ни рәвешле аерыласың? Нәрсә белән аерылалар соң? Иң беренче без керәбез беренче шәрдән Саликамыз Күңгүр иязының территориясына. Бу 17нче гасырда башында ук инде Барда районындагы булган халык дип әйтәбез. Алар керә Уфим иязына инде. Алар башкортлар, демәк, монда сословие, башкорт ниләре, ватчиналар белән булса инде безнең дә авылныкы кешеләрнеке ватчинасы бар, язылган ул Кайсаров язмаларында Ирен, аныкы кушылдыклары, Күңгүр, Төр, Башап, Ашап елгаларының, демәк, ике ягына 10-15 чакрым дип анда язылган инде. Аерылалар иң беренче ясак түләү белән. Һәр йорт биргән 6 куница көш бирелгән. Инде монда яшәүче
şermişler, mariler, birgenler bari tik iş kunitsa. Tегеләр инде башкортлар дип әйтәбез инде Уфа иязындагылар алар күпмедер түләгәннәр инде, ну айрыл шушы ясак түләмәннәр. Бүген Ирен-Сылва татарларының бер өлеше Свердлов өлкәсендә көн күрә. Аларның гомум саны 80 меңнән артып китә. Бу хакта Назим Шаһаипов китап әзерләгән. Хәзер Казанда ул басылырга тиеш. Иске авыл гомумән Ирен-Сылва татарлары турында сөйләшүебезне дәвам иттерербез. Айза Шаймарданов, Татарлар, Пермь крае. Бүгенге менә шулар, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Кайда гына яшәсәк тә туган телебезне, гырыф гадәтләребезне саклап, татар булуыбыз белән горурланып, изге гамәлләр кылып